Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Бу эш махсус контрольдә, Чаллыда кар җыю эше дәвам итә. Шәмнәр, оек-башлар, коры душ, маскировка челтәрләре, балаклавалар, азык-төлек һәм башкалар. Волонтерлар хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйган. Чаллыда кар җыю эше дәвам итә. Шулай ук йортларның һәм подъездларның түбәләрен чистарту бара. Хәзерге вакытта бу эш махсус контрольдә. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Чаллыда су суырту буенча насос станцияләре эшли. Җитәкченең беренче урынбасары Илья Зуев сүзләренчә, моңа автокала урамнары буйлап барганда инанырга мөмкин. Можно увидеть, проезжая по улицам нашего города, в том числе под путепроводами, скопления воды нет. Если оно появляется, мы производим своевременную оперативную чистку. Очистили козырьки подъездов, скатные крыши домов. Тем не менее, снег еще остается. Это работа сейчас на особом контроле. Чаллы мэр Ноль Мәгъдиев искә төшергәнчә, бу атнада явым төшемнәр көтелә. Яңгыр һәм кар нәтиҗәсендә эргән сулар бик күп булырга мөмкин. Шуңа күрә куркыныч урыннарга игътибарлы булырга кирәк. Автокалада яңгыр канализацияләр һәм куюлар белән тәэмин ителешнең 100% булмавында исәпкә алырга кирәк. В городе у нас пока только обеспеченность ливневками 25%. 75% города ливневой канализацией не обеспечен и в свое время не был построен. Эта проблема тоже есть. Со времен строительства города и КамАЗа. Мы об этом знаем. Әмма шәһәр башлыгы өстәп әйткәнчә, техника һәм белгечләр бар, су басу урыннары билгеле. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы мэры Ноэль Мәгъдиев сугышчыларга 30 мобиль радиостанция тапшырды. Ватанны саклаучылар элемтә өчен аппаратураны мэрияда узган традицион очрашу вакытында алдылар. Аңа Кэш 33-нче һәм Абрам кушаматлы хәрбиләр килде. Шәһәр башлыгы аларга хезмәтләре һәм батырлыклары өчен рәхмәт белдерде. Рада видеть вас в добром здравии. Чувствуется, служите Отечеству достойно. Всем вам слова благодарности, глядя вам в глаза за то, что вы выполняете. Вам спасибо огромное, про нас не забывайте. Техника хәрби бурычларны үтәү өчен кирәк. Аккумулятор узаграк эшли, текстлы хәбәрләр җибәрү мөмкинлеге бар. Элемтә ераклыгы 15 километр тәшкил итә. Әмма төп үзенчәлек башкада. Ну, вот такого плана будет, да? Да, это радиостанция. Особенностью этой радиостанции является влагозащищенность, соответствует классу IP67. Это означает, что не боится не только случайный контакт с водой, но и на небольшую глубину можно погрузить. Шәмнәр, оек-башлар, коры душ, маскировка челтәрләре, балаклавалар, азык-төлек һәм башкалар. Волонтерлар хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйган. Аны билгеләнгән урынга УАЗ йөк автомобилендә алып китәләр. Волонтерларга машинаны Әлмәт спонсорлары биргән. Батальоннарның берсе өчен Ваша защита инициатив төркеме 8 маскировка челтәрләре әзерләгән. Очень хвалят, очень нравятся наши сетки. Ну, просто вот вообще, неописуемо прям благодарят Берегинь наших за труд, за возможность того, что как бы мы вот это для них делаем, плетем, можем их укрыть. Ну, естественно, что маскировочные сети спасают жизни, потому что они укрывают и бойцов, и блиндажи, и технику. Вадим Нуриев башта хәрбиләргә акчалата ярдәм итә, кием җыя, Луганск һәм Донбасска җибәрә. Хәзер 250 окоп шәме алып килгән, аларны ир өйдә ясый. Апрель уртасыннан Вадим Нуриев коры душ ясауга күчәргә җыена. Помогают мне я занимаюсь я сам, отец, мать, соседи. Также помогает волонтерский центр «Мы вместе», потому что они нам предоставляют банки. Ну, то есть мы совместно все это делаем. Здесь часть есть госпиталь, часть идет ребятам-бойцам. Особые слова благодарности аптеке в 30-м комплексе. Они уже неоднократно дают нам лекарства большими партиями. Мы сейчас их упаковали. Спасибо учителям, которые проводят акции в помощь нашим солдатам. Гуманитар ярдәмне УАЗ йөк автомобилендә үз хезмәттәшләренә хәрби хезмәткәр алып китәчәк. Хәзер ул авыру сәбәпле ялда. В машине, да, батальон нуждается. Не только в этой машине, нужны еще больше машин. Это машина для эвакуации
личный состав, допустим, передвижение, перевозка грузов. Şollarning har turli yordami jinguni yoqinaytirga yordam etadi belgilab o'tdi harbiy xizmatkar. Liliya Gatinali, Isan Gabdrashitova, Artyom Kolisov, Yo'g'aliqlar. Şeşek otalar. Şollu teplitsalarında şeşekler indi üsken. Abıyıl olar 1 milyondan artık. Tizden olar parklarını, skverlarını, şaharının tüp prospektlarını bizeyecek. Bilgiçler nindi şeşekler soylı, ni üçün nek mine şular. Bu sıravlarga cevaplarını bizning materialda bilirsiz. Елена Чемерчева har şeşekni iktibar bilen qoray. Olar şolының tüp prospektlarini bizeyecek. Bilgiçler inktelepşen bulmagan şeşeklerini soylagan. Әмма шулық вакытта олар купшы, yoqti ham motorlar. В этом году мы сажаем более 1 миллиона цветов. Будет также агератумы, петуния, сальвия, бархатцы, герани. Разных окрасок будет, от белого до красный, будет с каймой. Желтенькие цветочки будут. Şolu halkın hem şahar konaklarin oktyabrga kadar süyündürü planlaştırıla. Mundan tış bu yıl kaşpollar sonu 2 topkır orta. Olarga ampel petuniyalar uturtulacak. Ампельная петуния, она объем дает, очень красиво смотрится в кашпо, туда сажается только ампельная петуния. Şeşeklerine teplitsalarda belgili temperatura rejimin ütep üstüreler. Sonra olar tışkı hava temperaturasına yaraklaşsın için teplitsalar jiletile başlay. Bu olarның uramda şeşkeleri kipmesin için gerek. Çünkü olarını moy beyramları oldundan oşık tufraqqa uturta başlayacaklar. Hem bu iş yazın songu günlerinde de devam eder. Liliya Gatina, Elmira Gaynadinova, Kirill Xabzey, Yo'g'aliqlar. Ураза tutuşular ихтибарына. Иртеге изге Рамазан ойының 17-ші күні. Сәхәр ошау түнгі 3 сағат 2 минутта түгеләнергә тиеш. Авыз ашу вакыты 18 сәгатьтә. Белгечләр иртән карабудай, дүге, тары ярмасы, борчактан пешерелгән буткалар ашарга киңәш итә. Ифтарга исә яшелчә, балыктан диетик сөтле азыклар ашау файдалы ди. Авыз ачкач сәхәргә кадәр күбрәк су эчәргә кирәк. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Чавыча, ок балык, форель һәм тагын бик күп затлы балык төрләре турыдан-туры Камчаткадан. Ул тәмле генә түгел, бик файдалы да. Аеруча яз көне иммунитетны витаминнар, микро һәм макроэлементлар белән ныгытырга кирәк булганда. Балыкны 27-сеннән 31 мартка кадәр 32-нче комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркет янындагы мәйданчыкта сатып алырга мөмкин. Ассортимент шул кадәр киңки, хәтта күзләр камаша сатучылар балыкны тәмгә һәм кисә мөмкинлегенә карап сойларга булышачак. Аңа Камчаткадан турдан-туры самолет белән алып киләләр. Бу продукцияның тәмен һәм файдалы матдәләрен саклап калырга булыша. Кибеттә Сөлейман балыгы патша бикәсе авызда өри торган чавыча, аны шолы халкы һәм шәһәр кунаклары лаеклы бәяләде. Шулай ук нерка бик тәмле палтус, форель, ок балык та бар. Бу бер урында сатып алып була торган диңгез деликатесларының әле тулы исемлеге түгел. Үзеңне астызлы шулай кайнар һәм салкын су белән ысланган балык белән дә сыйларга мөмкин. Әлбәттә, витаминнарның алыштыргысы чыганагы һәм теләсә нинди өстәлнең бизәге кызыл улдык. Буларның барысын 27-сеннән 31 март көннәрендә генә 32-нче комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы мәйданчыкта сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах. Только с 27 по 31 марта. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки. Мы сохраняем красоту, прочность и долговечность дуба для вас и вашего дома. Аримекс. Сталые стулья из массива. Московский проспект, 161. Дом мебели. Требуются уборщики, уборщицы в фитнес-клуб. 9 комплекс. Оплата 1500 рублей в смену. Телефон 8 903 318 27 32.